Эфирден алыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Бурынгы татар милли юласы. Ознакайда сүрен сугу чарасы узды. Сүрен сугу инде ул бүләк җыю дип атала. Хәзер менә шу шәһәр буенча барабыз һәм инде Тукай микрорайонына барабыз. Әзерлекләре елдан ел үсә. Әлбәттә, Коръән уку бәйгесе үтте. Biz инде балаларда яшь тәнү, менә үзара яхшы мөнәсәбәттә булырга, үзара тиге күркәм чараларда катнашып ярышырга үрнәк күрсәтеп, инде аларны дуслаштырабыз, берләштерәбез. Игелекле эш. Әлмәт балалар йортында тәрбияләнүчеләр бәйрәмдә катнашты. Да, я первый раз собирал пакет, там сладости всякие, мармеладки, сникерс. 84 яшьлек хатын-кыз кырыгалдарлар тузагына эләгеп 7 миллион ярым акчасын югалта. 20 көннән артык пенсионер аферистлар белән аралашып, аларның күрсәтмәләрен үти. Аның кырыгалдарлар белән аралашуын якыннары хәтта сизмиләр дә. Май башында ук хатын-кызга билгесез ират шалтыратып, үзен тикшерүче дип таныштыра һәм пенсионерның банк счетларындагы шикле активлык турында хәбәр итә. Янәсе акчалар куркыныч астында булса да, шалтыратучы ярдәм итәргә әзер булуын ассызыклый. Телефонны штатлы юристка тапшыра. Тот посоветовал незамедлительно перевести накопление на безопасный счет, то есть передать им. Каждый день женщина давала курьеру свои сбережения, а деньги по указанию аферистов зашивала в карманы старой одежды и упаковывала в коробки. Икенче көнне пенсионерга аның акцияләрен сатмакчылар дип хәбәр итәләр. Кыйммәтле кагазларны хатын-кыз үзе сата һәм сатудан акчалата алган 6 миллион сумны ул шулай ук курьерга тапшыра. Акча тапшыру тагын берничә тапкыр кабатлана. Озакта аферист пенсионерга шалтыратып, акча килеп җитте дип рәхмәт белдерә. Якын көннәрдә шалтыратырга вәгъдә итә. 10 көннән соң хатын-кыз үзен алдаганнарын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159 мәддәсенең 4-нче өлеше буенча җинаять эше кузгатылган. Игътибарлылык һәм саклык мошенникларга эләкми калуның төп коралы икәнне истән чыгармаска кирәк. 6 июнь көнне дөньядагы барлык мөселманнар ислам диненең иң зур бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Иртәдән үк алар гаит намазына ашыгачак, аннан соң корбанлыклар чалачак. Корбан бәйрәменә багышлап Әлмәт районы мөхтәсибәте тарафыннан шәһәребездә оештырылачак чаралар турында Энҗи Хәсән Шина. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. أشهد أن لا إله إلا الله. Быел гаит бәйрәм намазы Әлмәт шәһәренең Ризаддин Фәхреддин исемендәге үзәк мәчетендә укылачак. Бәйрәм иртәнге 4-тә Коръән аятлары уку белән башланып китәчәк. Аннан соң бәйрәм тәбрикләүләре һәм хутбә көтелә. Гаит намазы җәмәгать белән иртәнге 5-тә укылачак. Барыгызны да шушы якынлашып килүче Курбан гаите белән тәбрик итәм. Үземнең исемемнән, Казият исеменнән Алла Субханаһу ва Тәгалә менә бу бәйрәмнәребезне тиешле дәрәҗәдә үткәрергә насыйп итсен. Барыбызны да чала торган курбанлыкларыбызны кабуллардан кылсын. Һәм барыгызны да гаит намазына көтеп калабыз иртәнге сәгать 4-кә. Һәм аннан соң иншалла ул көне әле җомга, һәм җомгадан соң безнең шушы шәһәр паркында, Нефтяник паркында Алла теләсә безнең балалар өчен, гаиләләр өчен бәйрәм була. Менә шушы чараларга сезне көтеп калабыз. Бәйрәм намазы тәмамлангач, әлмәтлеләр корбан чалу йоласын башкара алачаклар. Моның өчен елдагыча Татнефть компаниясе һәм районыбыз хакимияте җитәкчелеге тырышлыгы белән Сабантуюлы кырыенда махсус мәйданчык оештырыла. Бу урында әлмәтлеләр 6 июнь көнне гаит намазыннан соң кояш байганчага кадәр корбанлыклар сатып алып, аларны чалдыра алачаклар. 6 июнь көнне Корбан бәйрәменә багышланган чаралар шәһәребезнең Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге паркында да дәвам итәчәк. Балалар һәм өлкәннәр өчен бәйрәм монда төштән
Түштән соң сәгать 2-дә башланачак. Әлмәтлеләрне гадәттәгечә кызыклы программа һәм кайнар пылау көтә. Шулай ук Әлмәт мөхтәсибәте тарафыннан бәйрәм өстәле мөмкинлекләре чикле һәм күрмәүче кешеләргә дә әзерләнәчәк. Энҗи Хасаншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балалар арасында Коръән уку бәйгесе шәһәребездә матур бер традициягә әйләнде. Әлмәтнең Үзәк мәчетендә узган чарага катнашучылар Әлмәттән генә түгел, районның төрле авылларыннан да килделәр. Быел бәйгедә 70-кә якын бала көч сынашты. Коръән бәйрәмен без дә күреп кайттык. Бу бәйге балаларга гына түгел, барлык килгән кунакларга да дини белемнәрен арттыру, Коръәнне өйрәнергә бер стимул булып торды. Балаларның әзерлекләре һәм тырышлыклары һәркемне сокландырды. Сәхнәдә аларның дини белемнәре, Коръәнне ятлау осталыклары һәм үз-үзләренә ышанычлары күренеп тора иде. Бәйге барышында балалар үзләренең әзерләнгән өлешләрен укыдылар һәм һәр катнашучы үзенчә уникаль һәм көчле итеп чыгыш ясады. Кызлар һәм малайлар 2 яшь категориясенә бүленгән иде. Коръән уку бәйгесе 2 номинациядә узды. Беренче номинациядә безнең 30 джуз, 30-нчы джузны белгән балалар катнаша, ягъни 1 джуз була инде ул, һәм икенче номинация 3 джузны белгән. 30-нчы, 29 һәм 28 бу Коръәннең ахыргы берничә биттән торган өлешләре атала инде. Джуз ул берничә Коръәннең өлешләре. Билалетдин Шакирҗанов Коръәнне ятлап, бу игелекле һәм югары эштә осталыгын бәләкәй чакта ук камилләштерә башлаган. Хәтере яхшы булганга күрә истә калдыру аңа җиңел бирелгән. Әзерле мен хәзрәтем белән укыдым. Һәм мин беренче мәктәптә здесь 6 ел учусь. Һәм 3 җүз, әлхәмдүлилләх, беләм. Бүген мен беренче җүз катнашам. Әлмәттә әлеге бәйге 1998 елдан бирле үткәрелә. Пандемия вакытында ул бераз туктатылып тора. Аннары аны яңадан үткәрә башлыйлар һәм оештыручылар әйтүенчә, елдан-ел кызыксынучылар саны арта бара. Сәхнәдә чыгыш ясау дулкынландыргыч мизгел, әмма Коръәнне саклаучылар хисләргә бирешмәскә тырыштылар. Яшь булуларына карамастан бер темпта укуны, тавышның моңлылыгын һәм дөрес укуны күрсәттеләр. Мин мәктәптә өйрәнә идем. Хәзер үзем өйрәнәм. Җәй вакытларында сүрәләрне кайчан ятларга башладым? 5 яшьтән. 30-й джуз я буду рассказывать. Меня учил садика. Я училась в мусульманском садике. Бәйгедә Үзәк мәчет кешесеннән алып зурсына кадәр төрле милләт кешеләрен берләштерде. Әлеге чара ул шулай ук милләт ара дустана мөнәсәбәтне дә сакларга бер сәбәпче чара булып тора, әлхәмдүлилләх. Без инде балаларда яшь тәнү, менә үзара яхшы мөнәсәбәттә булырга, үзара тиге күркәм чараларда катнашып ярышырга үрнәк күрсәтеп, инде аларны дуслаштырабыз, берләштерәбез. Бәйгедә катнашучыларның берсе дә бүләксез калмады. Барлык конкурсантлар да истәлекле бүләкләр һәм дипломнар белән бүләкләнделәр. Беренче урынны алган укучыга аерым бүләк, тере тәкә дә бирелде. Әлмәттең игелекле кешеләре җәй башлану уңаеннан Әлмәт балалар йортында тәрбияләнүчеләр өчен бәйрәм оештырдылар. Алар анда файдалы мастер-класслар һәм чәч тараш хезмәтләрен күрсәттеләр. Бу вакыйганы безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. Алса Әхмәтҗанова дәвам итә.
Оештыручылар мастер-классларны балаларга файдалы булсын дип төрләндереп сайлаганнар. Кызларның чәчләрен каникалон белән үрделәр, малайларныкын исә кистеләр. Кемдер параллель рәвештә чокерлар, бисердан беләзекләр ясаса, кайберәүләр чүпрәк сумкаларны бизәделәр һәм тәмле чәчәк бәйләмнәре җыйдылар. Аквагрим ярдәмендә оештыручылар балаларга искиткеч образлар булдырдылар. Камил Сударов өчен балалар йорты инде 4 ел туган йорт булып тора. Ә биредә яшәүчеләр оның гаиләсе. Да, я первый раз собирал пакет, там сладости всякие, мармеладки, сникерс. Оештыручыларга килгәндә Земфира Нуруллина күп еллар хәйрия эше белән шөгыльләнә. Әлеге изге эшкә ул тормышының авыр чорыннан соң бирелә. 4 ел дәвамында аның төп юнәлеше булып авыр диагноз, яман шиш авыруы белән көрәшүче балаларга ярдәм йөзеннән акча җыю тора. Ә быел ул беренче тапкыр балалар өчен бәйрәм оештырды. Чараны оештыруда аңа игелекле кешеләр ярдәм иткән. Бик файдалы, балаларга бик ышымнеларга карап, прям күңелләр сынды шатлана. Рәхмәт һәрбер кешегә, һәрбер ярдәм иткән кешегә, изгелекләрегез әйләнеп кайтсын, бөтен кешегә рәхмәт. Иң беренчесе бу балаларны настроениеләрен күтәрергә, чтобы аларга ошады бөтен әйбердә. Безнең мастер-класслар бик интересно проходит. Тәрбияләнүчеләр бу көнне үзләрен һәр юнәлештә сынап карадылар. Барлык мастер-класслардан соң балалар йорты ишек алдында мотоциклларны һәм сабвуферлы машиналарны карап өйрәнә алдылар. Шулай итеп, Әлмәттә яшәүче киң күңелле оештыручылар бүген шушы балалар йортында тәрбияләнүче балалар өчен чын мәгънәсендә бәйрәм оештырдылар. Шушы балаларның йөзләрендә елмаю күрү алар өчен бик кыйммәтле, диде оештыручылар. Асаф Маджанов, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Безнең телекомпаниябез Бушидо парк сәламәтләндерү лагерында ял итүче балаларны кунакка кабул итте. Алар телевидение дөньясы белән эштән танышып, программалар һәм яңалыклар ничек барлыкка килүен белү өчен мавыктыргыч экскурсиягә килгәннәр. Балалар үзләрен яңалыклар, һава торышы тапшыруы алып баручылар буларак үзләрен сыный алдылар. Телесуфлёрдан текст укып, реклама ролигын яздыру буенча мастер-класс алдылар. Шулай ук оператор осталыкларын да белделәр. Экскурсия күңел ачугына түгел, укучыларга заманча медиа тормышның төзелешен яхшырак аңларга ярдәм итә. Кем өчендер бу булачак һөнәргә илһамландырган чын белем бирү ысулыдыр да. Экскурсиягә язылу өчен телефон 885 53 26 19 99. Әлмәт политехник техникумында исә тәмәкене шоколадка алыштырабыз исемле акция үткәрелде. Ул тәмәке тартуга каршы көрәшкә һәм сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга юнәлдерелгән иде. Студентларга махсус курс буенча алмашу тәкъдим иттеләр. Бер тәмәке урынына бер шоколад. Кешеләрнең реакциясе төрлечә булды. Кемдер елмаеп тәмәкесен тәм-томга алыштырса, кайберләр үзләренең сәламәтлекләрен кайгыртуның җитди мәсьәлә икәнен кабул итәргә теләмәделәр. Аек Әлмәт бәйлелекнең профилактикалау һәм коррекцияләү үзәге вәкилләре аеклык темасына дәрес тә үткәрделәр. Студентларны маркетинг хәйләләре белән таныштырдылар. Барлык тәмәке тартучыларны бер генә көнгә булса да тәмәкедән баш тартырга һәм аның сәламәтлеккә ни дәрәҗәдә зыян китерү турында уйланырга чакырдылар. Кроме того, организованы были мастер-классы, и завершилась эта акция тем, что мы все собранные вейпы с помощью погрузчика просто раздавили. И, естественно, их мы утилизируем. Milli бәйрәмебез Сабантуй алдыннан халкыбызның йолаларын дәвам итеп Сабантуйга чакыру сүрән сугу чарасы буларак уза. Милли традицияләрне чагылдырган мондый күңелле чара Азнакайда да зур оешканлык белән үтте. Бу хакта тулырак мәгълүмат коллегаларыбыз сюжетында. Әлеге матур чараны шәһәрнең мәдәният сарае һәм халыклар дуслыгы йорты коллективлары оештырган. Бүген без беренче көн чыгабыз сүрән сугарга. Сүрән сугу инде ул бүләк җыю дип атала. Хәзер менә шу шәһәр буенча барабыз һәм инде Тукай микрорайонына барабыз. Һәм инде шунда үзләренең йортлары белән торучылардан да бүләкләр сорыячакбыз. Халкыбызның милли традицияләрен хөрмәт итеп, матур милли киемнәрдән чыгалар биредә. Ил көннәребез тыныч булсын, бәйрәмнәребез мүбәрәк булсын дип, менә шулай итеп бүләкләрен тапшыралар безнең Азнакайда яшәүчеләр. Бүләк бирүдә район хакимияте коллективы да катнаша. Сабантуй уңайыннан хөрмәтле Азнакайлылар, барыгызга да исәнлек, саулык, тазалык, байлык, матур тыныч тормыш телим. Илләребез тыныч булсын, табыннарыбыз мул булсын, игеннәр
басуларда күкрәп уңсыннар, балалар елмайып, шатланып йөрсеннәр, һәркемгә матур итеп яшәргә насип булсын. Гармун моңнарына кушылып җырлап узучыларны шәһәр халкы хуплап каршы алды. Сабантуй батырына әзерләгән сөлге яулыкларын кулгага бәйләделәр. Баянга кушылып җырладылар, җилкенеп биюләр биеделәр. Күтәренке кәеф белән башланып киткән милли бәйрәмебез бик күңелле узар дип ышаныйк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шулай бу елларда Әлмәт районы авылларында һәм колабызда милли бәйрәмнәребезнең берсе Сабан туйлары узачак. 7 июньдә бәйрәм Габдрахман һәм Тайсуган, Елхавый һәм Түбән Абдул, Сөле, Югары Мактама, Кишүшат, Кылшәрип һәм башка татар авылларында гөрләячәк. 8 июнь көнне шәһәребезнең Үзәк мәйданында колабыз халкы һәм кунаклары бәйрәм итәчәк. Бу елгы программа хакында тулырак алдагы материалда. Сабантуй күрке булган милли көрәш буенча ярышлар елдагыча рәсми чарага кадәр сәгать 9-да башлана. Баш батырны рәсми ачылыштан соң Үзәк мәйданда 11 сәгатьтә ачыклаячаклар. Сәгать 10-да мәйдан территориясендә интерактив мәйданчыклар, һөнәрчеләр шәһәре, яшь эшкуарлар ярминкәсе оештырыла. Биредә кунакларны мастер-класслар, һөнәрчелек күргәзмәләре, иҗат коллективлары, концертлары көтә. Мәйдан үзәгендә тәмле ризыклар ярминкәсе булачак. Бәйрәмнең тантаналы өлеше Үзәк мәйданда 11 сәгатьтә башлана. Монда авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре парады, авыл хуҗалыгы алдынгыларын бүләкләү тантанасы узачак һәм концерт программасы белән дәвам итәчәк. Агыйдел ансамбленең театральләштерелгән программасы, татар эстрадасы җырчысы Марат Яруллин үз чыгышларын бүләк итер. Мәйданда күңел ачу һәм спорт чаралары берничә мәйданчыкта планлаштырылган. Югары мәйданда балалар өчен батутлар, аттракционнар урнаштырыла. Аларны шулай ук квест һәм кызыклы шоу программы көтә. Традицион ат чабышлары 12 сәгатьтә узачак. Сабантуй мәйданына иртәнге 7 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр махсус автобуслар йөриячәк. Алар исә РТС һәм Панорама тукталышыннан китәчәк. Куркынычсызлыкны тәкъмин итү максатыннан 8 июньдә иртәнге 7-дән кичке 5-кә кадәр Татар анасы һәйкәленнән ат спорты мәктәбенә кадәр юл участогында автомобильләр хәрәкәте шикләнәчәк. Бүгінгі шарылышта шулар идем. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.